Яңа гына безнең каналга кушылган барлык тамашачыларыбызга нурлы көннәр һәм хәерле гамәлләр телибез. Тапшыруыбызны исә Реклама дәвам итәр, бездән аерылмагыз. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, вәгъдә иткәнчә сезне кунакханәбезгә чакырабыз. Бу минутларда студиябызда яраткан җырчыбыз, Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхәтдинова. хәерле көн. Хәерле көннәр исәнмесез. 17 февральдә Болгар радиосы хитлары дигән бик зур концерт күреләбездә. Тамашачылар әлбәттә сезнең чыгышны инде алкышлап кабул иттеләр. Сез дә тәэсирләрегезне уртаклашсагыз иде. Мин яңадан кайттым да концерттан соң тизрәк халык нәрсә сөйли микән дип Instagram битендә инде интернетка кирдем. Әлбәттә, халыктан шуның кадәрлек канәгать һәм матур отзывлар. Иң мөһиме шул, мин сөендем тулайым концертны матур кабул иткән кеше. Димәк, тырышкан менә шушы оештыручыларның, һәм инде алып баручыларның әйтик инде, һәм инде бөтен бизәлешен күзгә алганда, гомумән концерт матур булып чыккан. Мине иң беренче чиратта шунысы куандыра. Һәм мин аерым гына әлбәттә үзем өчен һәрвакыт җаваплы карыйм чыгыш ясаганда, әмма инде бөтен тулайым шулай эшләнгән эш матур дигән бәяләнсә, мин барсы өчен сөенәм. Зәйнәп ханым 17 февральдә узган шушы хитлар концертыннан, Болгар радиосы хитларыннан сез катнашкан өлешне карап узыйгыз. Сынырак идеми тырмышның туктаусыз гүләвенә, гүләп гашык була берәүнең берәүнә. Исер китсә дә тырмышның туктаусыз гүләвенә, гүләк булса иде бу җыр берәүнең берәүнә. Исер китсә дә тырмышның туктаусыз гүләвенә, гүләк булса иде бу җыр берәүнең берәүнә. Әввәл берәүнең берәү Хыгайның биргәненә шөкер итми күз салар берәүнең берәүнә. Исер китсә дә тормышның туктаусыз берәүнә, бүләк булса иде бу җыр берәүнең берәүнә. Исер китсә дә тормышның Берәүнең берәүнә дигән җырыгыздан үзек тыңлап үттек. Зәйнәп ханым, сезнең инде күп еллар сәхнә тәҗрибәсе дәвамында дип әйтик, яңа программа сайын өр-яңа хитлар язылалар. Инде бик күп әни өчен менә шушларын сайлап аласы булдыгыз. Хитлар концерты өчен. Беренчедән, мин бу җырның аранжировкасын яңарттым. Һәм инде монда әйтәсем килә инде бик күңелле генә, кызыклы гына сүзләр. Искә төшереп үтсәң, Наҗар Нәҗми шул безнең концертта, мин аның юбилеена барган идем. Шунда Наҗар абый үзенең шушы җырын ишеткәчтән күршедәге утыручы бер язучыга: "Нюжәли бу җыр минеке инде, нюжәли мин шундый җыр яздым инде" дип. Шундый шаярту искә төшә һәрвакыт шушы җырны җырлаганда. Чынлап та халыкка кирип китте, шулай гади генә һәм инде әлбәттә тормышчан шушы җыр. Кабат яңартасым килде, әлбәттә мин бу программаларымда аны башкарып йөрим. Азат Хусайнов матур типки язган ие. Яңартасы килә, үткәннәргә әлбәттә әйләнеп кайтып, халыкка кабат исенә төшәсе килә, әлбәттә сораган булгачтын бигрәк тә күңелле инде әйләнеп кайтуы. Зәйнәп ханым, менә без сезне бит инде моңлы җырчы булган өчен дә бик яратабыз. Менә сез һәрбер концертта берничә генә булса да күчтәнәч рәвешендә шундый композиторларыбыз әсәрләрен аласыз. Сара Садыкованың "Чит илләргә чыксаң" дигән җырын әле без чыдый алмыйча тамашачыларга да тәкъдим иткәләдек. Рәхмәт, рәхмәт. Менә бу традиция дәвам итәдер дип уйлыйм алга таба да. Әйе, моңлы җырларым бар, халык җырлары бар концертта. Әлбәттә, кызу һәм темпераментлы дип әйтергә кирәк. Андый җырлардан башка булмый. Чөнки халык инде ул әлбәттә җырлап кына да утыра алмый, моңланып кына утыра алмый. Әйе, аның кайфын күтәреп, матур итеп саваплашырга кирәк. Шуңа күрә мин репертуарда һәм концертта инде барлык яктан да карап, шул барсында катнаштырырга тырышам җырларны. Җырлар сайлаганда ничектер фаразларга мөмкинме? Менә бу җыр һичшиксез хит булачак дип. Һәм бу фаразлар акланамы? Минем ул яктан Зөфәр берничә җырга Зәйнәп җырлый әле менә бу җырны дип авторларыбыз тәкъдим иткәч нитте. Тукталды һәм чынлап та хитка әйләнде. Бу кар булсаң, гомерләр зая узмасын дигән шушы җырлар дуэтларыбызга килгәндә, ул менә шушылай һәм әйтеп була, кайвакыт менә җырларга
ну, игътибарлап карасаң инде, әйе. Менә кайвакыт җырларны аласың репертуарга, үзеңнең халәтеңә туры килгәннәр. Шуңа күрә, бәлкем, синең әлеге дә баягы шул, синең кебек булмас, ул килгән кешенең Халәте. кирип тә китмәскә мөмкин. Әмма менә репертуар сайлаганда менә шушындый җырны мин үземә сайлап алдым һәрвакыт, чөнки минем кәефем шулай иде, шул программа төзегәндә. Дип әйтәләм. Зәйнәп ханым, менә сез һаман да иҗатта, даими рәвештә сәфәрдә, әле безнең интервью тәмамлангач та юлга чыгарга җыенасыз бугай. Әйе, Уфага юл тотабыз. Иртәгә 22 февральдә анда концертыбыз, аннан соң кире Казаныбызга, Октябрьский белән Туймазыга керебез. 23-24 дип шушындый уйлар белән без юлга чыктык. Сез һаман сәфәрдә, һаман елда яңадан яңа программалар белән тамашачыларыгызны, җырның сөючеләрен сөендерәсез һәм әлбәттә сез бу яктан менә тамашачының җырга моңга сусавын гына түгел, аның бигрәк тә ерак төбәкләрдә яшәүчеләрнең туган телгә сусавын да канәгатьләндерәсе үтенсез дип әйтергә мөмкин. Шулай Бүген халыкара туган тел көне дә бит әле. Телемне яратам. Әйе, һәрвакыт горурланам үземнең татар телемдә сөйләшкәнгә. Шуңа күрә инде әлбәттә безне дә матур итеп кабул итсеннәр, безнең телебезне дә яратсыннар. Чөнки ул безнең инде бөек тел. Шуңа да Габдулла Тукай белмәгән язмагандыр. Дөньяда күп нәрсә белдем. Син туган тел аркылы. Рәхмәт сезгә. Уңышлар телибез. Рәхмәт. Хәерле сәфәрләр. Студиябызда кунакта яраткан җырчыбыз Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова иде. Аның белән саубуллашабыз.